Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ. Сезнең белән мирас дәресен узуны дәвам итәбез. Бүген безнең, ялгышмасам, 10 дәрес әй бит. 10 дәрес булырга тиеш. Һәм без бүген Аллаһ Тәгалә билгеләгән, Коръәндә билгеләгән мирас буенча билгеләгән фарызларның алтынчысын узабыз, иншаллаһ. Алтынчысын. Барлыгы, хәтерләсәгез, барлыгы алты фарыз бит инде безнең, әйме? Алты фарыз. Аллаһ Тәгалә билгеләгән фарызлар, алар алтау. Яртысы малның, мәеттән калган малның яртысы, дүрттән бере, сигездән бере, өчтән бере, өчтән ике өлеше һәм алтыдан бере. Менә бүген сезнең белән алтыдан берен карап китәбез. Менә мин сезгә монда тактада язган идем, алдан язып куйган идем инде. Алтыдан берен алучыларның икесен. Бу, әлбәттә, болар, менә бу ике кеше, ике кеше. Болар ахырдагы ике кеше. Ахырдан башлыйк әле, менә монда язылган икән инде, менә болардан карап китик баштан. Алтыдан берен алучылар, алар барысы да барлыгы бергә җидеү. Җиде кеше. Менә. Иң беренче, иң беренче мәетнең номер 2 дип, номер 2 дигәч, белергә тиешлебез. Димәк, ул синең ир яки кыз туганың, ул синең әтидән генә була. Единокровные. Аңлашылды, әй бит? Единокровный була. Әгәр номер 1 дигәнне ишетсәгез, номер 1, Мәетнең номер бер, беренче урында тора кыз туганы, ул бер туган була. Аңлашылдымы? Ул бер туган була. Монда номер ике, монда мәетнең э, кыз туганы, димәк, әтидән генә бу. Әтиләре бер. Әле тагын бар номер өч, кыз туганы, ир туганы. Номер өч булса, белегез, белергә кирәк. Ул әнидән генә була. Бу нәрсә өчен кирәк номерлап? Әтидән булган ир туганы, әнидән булган ир туганы, бер туган дип әйтеп нитмәс өчен, сүз озынайтмас өчен. Димәк, номер бер булгач, номер бер булса, ул бер туган була. Аңлашылдымы? Ир һәм кыз туган булсын. Бер туган, номер бер. Номер ике булса, әтидән булган. Әти ягыннан, әтидән генә. Әтиләрегез бер, әниләрегез башка була. Аңлашылды? Аңлашылдымы? Аңлашылды диегез. Юк, аңлаган булсагыз. Номер 3 булса, шулай ук ир туган, кыз туган, ләкин әнидән генә. Әниләрегез бер, әтиләре башка. Аңлашылды. Вот. Менә хәзер э, әйдәгез баштан болай телдән генә санап китик. Алтыдан берен алучылар ничә кеше дидек? Җиде кеше. Җиде кеше. Әйдәгез, санап карыйк әле. Онытылып китмәсә. Беренчесе, беренчесе аның әти. Икенчесе, әтинең әтисе. Моны бабай диябез инде. Әтинең әтисе. Бабай дисәгез дә була. Ләкин әтинең әтисе дисәң, ачыграк була. Әтинең әтисе. Аннарысын килә Кем? Әни. Әни килә. Аннары әнинең әнисе яки әтинең әнисе. Дүртенче, әби шулай алтыдан берен ала, законны. Ну, шартлары бар инде. Санап китәбез баштан. Дүрт булды. Аннарысын бишенчесе, алтыдан берен алучылар арасыннан. Әнинең баласы, әнинең баласы. Димәк, әнидән генә булган. Синең ир һәм кыз туганың әни, әнидән генә. Әтиләрегез бүтән. Аңлашылды? Әйе, бу номер 3 була, әйе, номер 3. Шулай ук 6-дан берен ала ул. Ир, ир э, туган булсын, кыз туган булсын. Әнидән генә булса. Бу 5 булды. Алтынчысы, алтынчысы, 6-дан берен алучылар ул улының кызы, Улының кызы. Ни өчен без улының кызы диябез? Ни өчен без әйтмибез э, онык диеп? Оныклар чөнки төрле була. Шулай бит? Улының кызы алтыдан берен алучы. Һәм җиденчесе номер ике, номер ике, кыз туганың. Әтидән булган. Әтидән булган кыз туганың алтыдан берен алучы. Шартлары бар инде, әлбәттә. Менә, җәмәгать, без хәзер телдән генә санап чыктык. Ничә алар барлыгы? Җиде. Яңадан саныйк әле, яңадан саныйк. Бик мөһим, мөһим әйбер. Ләкин менә хәзер боларны исебездә калдырдык та, алтыдан берен алар алучылар диеп. Э, без инде хәзер конкретно болар гел в любом случае алтыдан берен ала дип уйларга тиешле түгел. Шартлары бар инде. Әлбәттә, шартлары бар. Мә, э, шартлары бар, калса түгел. Үзенең шартлары бар. Әти, әтинең әтисе, икенче. Әни, әби. Аннары әнинең балалары, әнинең балалары дип әйтәбез. Аннарысын улының кызы һәм җиденчесе Әтиеңнән булган, әтиң, тетя дип уйламагыз, әтиеңнән булган, синең белән туган кыз кардәшең яки, э, э, ягъни кыз кардәшең бу очракта. Алтыдан берен ала. Җиде кеше булды. Менә хәзер тактада язган, без ул ахырдан килә бит инде менә алар, ахырдан килә. Ләкин инде мин бүген язып куйган идем аны. Әйдәгез ахырыннан башлыйбыз хәзер. Барыбер бит инде. Э, ничек каян башласаң да. Бүген менә шушы дәрестә алтыдан берен алучыларның икесен узабыз. Алар алтынчы һәм җиденче номер белән килә торган кешеләр инде. Менә монда язган, менә матур гына иттереп, монда зәңгәр белән язган, зәңгәр белән бүлеп алган, менә монда бүленгән түгәрәк, мирас, мәеттән калган мал монда. Димәк, мәеттән калган малны алтыга бүләсең дә, алтыдан берен менә шушы ике кеше ала. Мәетнең номер ике кыз туганы кем ул? Әтидән булган. Әтидән булган, синең әти, әтидән генә булган кыз туганы. Булы кызыл белән язылганы аның менә бу темага кагыла. Менә хәзер сез шушы кызылларына игътибар итмәгез. Зәңгәренә карагыз. Зәңгәре ничә өлешне алып тора? Әй, алтыдан берен, бер өлешне алып тора. Ләкин менә бу кызыл өлеше, менә монда өч өлеш, яртысын, яртысын алган, әй бит, яртысын биләп алган. Менә шушы алтыдан берен алучылар ике кеше. Менә шушы яртысын алучылар белән бергә булган вакытта алтыдан берен алалар. Менә хәзер аңлатма. Э, яңадан искә төшерик. Мәетнең номер икенче булган кыз туганы әтидән булган синең кыз кардәшең. Әтидән булган кыз кардәшең. Әтиләрегез бер, әниләрегез башка, ләкин әтиләрегез бер. Ул кыз, кыз кардәш. Кыз кардәш диябезме, кыз туганымы, э, э, аерма юк анда. Беренчесен хәзер карыйбыз, менә шушының беренчесен. Мәетнең номер 2 кыз туганы. Димәк, алтыдан мәеттән калган малның алтыдан берен алала. Алтыдан берен алала. Менә монда аның кайчан алганлыклары күрсәтелгән. Менә монда. Беренче А дип куелган. Мугассыйбы булмасын. Мугассыйбны уздык. Мугассыйб кем була ул мугассыйб? Кем бул, кем була? Әйе, менә шушы кыз туганың белән бер туган аның абыйсы. Яки энесе, могассыйб була. Әгәр дә шушы кыз белән могассыйбы булса, могассыйб булса, алтыдан берен ала алмый. Аңлашылдымы? Алтыдан берен ала алмый. Әлегә язмагыз. Әлегә язмагыз. Э, бик яхшылап игътибар белән тыңлагыз, аннары соң вакыт булыр, иркенләп э, язырсыз. Чөнки язган вакытта бүленәсез. Дөрес язарга кирәк, ләкин сөйләгән вакытта язсаң, яртысы, яртысы дәфтәрдә, яртысы калырга мөмкин бүтән җирдә. Шуңа күрә игътибар, бик игътибар белән әле бирелеп тыңласаң да, шунда ук аңлашылмаска мөмкин әле. Тагы бер кат кабатлыйм. Мугассиб ул кыз кешенең Үзе белән бер туган ир, ир кардәше. Мугассиб. Мәсәлән, минем бар апам. Минем әтием үлгәннән соң, малны бүлгән вакытта, мин апамның мугассибы булам. Аңлашылдымы? Аның белән бергә малны бүлүче. Миңа ике өлеш күбрәк була, анарга бер өлеш була. Аллаһ Тәгалә кушканча. Миңа ике өлеш, апама бер өлеш. Чөнки мин мугассиб. Мугассиб ул малны бүлүче. Үзенең кыз кардәше белән. Мугассибләр әлбәттә төрле-төрлегә бүленә. Ләкин бу очракта без мугассибны аңладык, әйме? Димәк, минем апам бар, Минем апам бар. Мәсәлән, без минем белән тагын абыем бар. Һәм минем апам бар, яки сеңелем бер туган. Шушы минем апамның ике бер туган энеләре яки абыйлары, икесе дә мугассиб. Аңлашылды? Аңлашылды. Бик мөһим әйбер бу. Чөнки моны тыңлаган вакытта хәзер э, кеше аңлап бетермәскә мөмкин. Димәк, димәк, яңадан әйтәм, ашыкмыйбыз. Мәетнең, менә мәет, мәет. Аның калган кыз туганы. Ләкин алар ул, ул кыз туганың әтидән генә. Әтидән генә. Әниләре башка. Менә ул кыз туганының, кыз туганының бер туган абыйсы яки энесе мугассибе була аның. Монда шарт аның мугассиб булмаска тиеш. Мугассиб булмаска тиеш. Алтыдан берен алыр өчен. Вот, бу беренче шарт. Мугассиблар тоже номер икеме? Юк, юк, номер ике түгел. Бутамагыз. Беренче номер ике түгел. Икенче шарт. Кайчан менә шушы мәетнең менә шушы кыз кардәше номер ике. Кайчан алтыдан берен ала ала? Ике шарт та үтәлергә тиеш. Аның белән бергә фарыз буенча Аллаһ Тәгалә билгеләгән өлешне ярты малны алучы беренче номер Кыз туганы булырга тиеш аның өчен. Мәетнең, мәетнең. Менә шушы кыз туганы алтыдан берен алыр өчен, алтыдан берен алыр өчен. Аның беренче номер мәет белән бер туган булган кыз кардәше булырга тиеш. Менә хәзер пример. Менә пример. Пример. Менә беренче пример. Номер бер кыз туган. Номер бер кыз туган кем ул? Менә минем белән бер туган апа. Минем белән бер туган апа. Но шул апамның ир туганнары юк. Бу очракта, менә минем, мәсәлән, апа, но мин юк. Аңлашылдымы? Мин юк. Менә ул бер туган. Ә менә без карый торган хәзер мисалда мәетнең шушы номер 2 әтисеннән генә булган апасы, единокровная сестра. Ул алтыдан берен ала бит инде. Алтыдан берен алыр өчен малның яртысын алучы бер туган булырга тиеш. Ул шушы очракта гына катнаша ала. Менә монда мәетнең бер туганы, бер туган сеңлесе, мәсәлән, апасы. Һәм әтидән булган сеңлесе яки апасы. Менә шушы вакытта, шушы вакытта Менә шушы туганы булганга күрә яртысын ала. Һәм менә аның менә шушы икенче номерлы кыз туганы алтыдан берен ала да, алар икесе дә бергә мәеттән калган малның өчтән ике өлешен ала алалар аннарысы. Өчтән ике өлешен алалар. Мәетнең бер, э, бер туган сеңелесе яки апасы яртысын ала һәм икенче номер булган кыз кардәше, әтидән булган кыз кардәше алтыдан берен ала да, икесе алар бүлешәләр өчтән ике өлешен. Әгәр дә менә шушы икенче номер, э, икенче номерлы менә шушы кыз туганы әгәр үзе генә булса, алтыдан берен ала алмый. Ягъни алтыдан берен алмый. Аның өчен алтыдан берен алыр өчен яртысын алучы кыз туган булырга тиешле. Менә. Хәзер менә бу мәсьәлә. Менә бу мәсьәләне карыйбыз. Икенче номерлы кыз туганы алтыдан берен алды. Мугассибе бармы бу мәсьәләдә? Мугассиб юк. Абзый ул дядя. Ул әтисенең абыйсы. Әтисе белән бер туган. Абзый бар. Фарыз буенча яртысын алучы беренче номер кыз туганы булсын аның өчен. Бармы? Бар. Вот. Менә бу очракта, бу очракта абзый бит инде калганын алучы ул. Абзый ул көтеп тора хәзер, миңа калса мин алам дип. Менә бу мәсьәләдә бүтән варислар юк. Мәетнең улы да юк, әтисе дә юк, әнисе дә юк, әбисе дә юк, күреп торасыз, бабасы да юк. Менә монда только мәетнең варислары шушылар гына. Мәетнең варислары шулар гына. Мәсәлә, монда беренче төркемдәге яртысын алучы, беренче төркемдәге икедән бере, икенче төркемдәге алтыдан бере белән хәзер туры килде. Мәсәлән, мәсьәләне чишү юлы вакланмасы алтыдан тора, алтыдан тора. Бүләбез. Алтыны икегә, өч, алтыны алтыга, бер. Вот. Дүрт булды барлыгы. Өч өлеш беренче кыз туганына, икенче номерлы кыз туганына бер өлеш, монарга өч өлеш, монарга бер өлеш. Калды алтыдан дүртне алабыз да ике калды. Калган ике өлеше абзыйсына була. Абзыйсына була. Мәсьәләне чиштек. Менә ике шарт та үтәлде монда. Мәетнең кыз туганы бар, ул әтисеннән булган кыз туганы. Ике шартны да үтәп, ягъни монда әле шартлары бар аның, әтисе булмаска тиеш әле аның. Аннан соң мәетнең балалары юк, мәетнең балалары булмаска тиеш. Менә иң мөһиме менә шушылар. Менә шушы ике шарт та үтәлде һәм без малны менә шулай иттереп бүлдек. Икенче шартта нәкъ шушы, икенче кеше дә нәкъ шушылай. Менә монда куйык әле. Бу безнең беренче кеше. Бусы икенче кеше. Әйттек бит инде без ахырдан башладык дип. Дөресе генә әйткәндә булса 5 һәм 6 һәм 7 булырга тиеш инде. Ләкин без шулай өйрәнәбез бүген. Яра, мәетнең улының кызы бар. Мәетнең улының кызы. Менә минем улым бар, улымның кызы бар ди. Ул миңа була онык. Оныгым. Шулай бит. Мәетнең улының кызы калган. Улы юк. Улы үлгән инде, шулай. Улы үлгән. Кызы бар, улының кызы бар. Ул да нәк шушындый шарт белән ала, нәк шундый шарт белән ала. Беренче мәетнең улының кызы. Аның мугассибе булмасын. Карагыз әле монда, җәмәгать, улының кызы. Улының кызы. Аның мугассибе бармы монда? Игътибар. Мәетнең улының кызының мугассибе кем булырга мөмкин? Әйе, улының улы, дөрес. Во. Улының улы әгәр булса, кызы, улының кызы, алтыдан берен ала алмый. Мугассиб анарга, мишәрчә әйтсәң, мешать итә. Комачаулый, комачаулый. Алтыдан берен алырга. Ярый, бусы булды. Фар, икенче, улының кызы алтыдан берен алыр өчен шарт икенче. Фарыз буенча малның яртысын алырга тиешле мәетнең кызы булырга тиешле. Менә монда мәетнең кызы бар. Мәетнең кызы ул бер үзе генә булса, яртысын ала малның. Бер үзе генә булса, яртысын ала. Бу монда бер үзе генәме? Ярты, әйе, бер үзе генә. Шуның өчен анарга малның яртысы. Монда хәзер яртысын алучы мәетнең кызы бар, улының кызы шул очракта алтыдан берен алала. Менә мәетнең кызы ярты малны алды, улының кызы алтыдан беренә кушыла менә монда. Һәм икесе бергә алар, икесе бергә малның өчтән ике өлешен алган булалар. Ягъни бу менә шушы ике кеше, менә шушы икенче кыз туган яки мәетнең улының кызы, улының кызы. Димәк, яртысын алучылар белән катнашалар дигән сүз. Аңлашылдымы? Менә шушыны онытмаска кирәк. Малның яртысын алучылар белән катнашалар, ләкин аның шартлары бар. Менә э, мәсьәлә, мәсьәлә. Мәет. Монда мәет. Бер кеше үлгән. Калган улының кызы. Улының кызы. Улы юк. Улының кызы калган. Внучкасы. Калган кызы. Калган абзыйсы. Дядя. Улының кызы алтыдан берен алыр өчен катнашырга тиеш яртысын алучы кеше белән. Яртысын алучы кеше бар. Ул мәетнең кызы. Ул яртысын алды. Шуның өчен ул алтыдан берен алала, чөнки аның улының кызының кызының мугассибе юк. Үзе белән бер туганы юк, ир кардәше юк. Булды. Мәсьәлә шулай ук монда алтыдан. Монда бердә икедән берен, икедән бере, беренче төркемдәге икедән бере э, очрады икенче төркемдәге алтыдан бере белән. Мәсьәлә шулай вак, вакланма знаменатель шулай алтыдан тора. Алтыдан тора. Алтыны алтыга бүләбез. Бер, алтыны икегә бүләбез. Өч, Дүрт булды, ике өлеш калды. Калганын, калганын абзыйсы ала. Чөнки ул мугассиб, ул уже ахырдан ала торган кеше. Менә шушылай иттереп без монда мәсьәләне шушылай иттереп чиштек. Менә монда хәзер без болай иттереп әгәр карасак, менә хәзер мин монда Менә мин моны хәзер сөртеп тормыйча гына, сөртеп тормыйча гына менә монда тагын шул ук кара белән, кара фломастер белән язам. Аңлашылсын өчен. Менә монда номер 1, номер 1 кыз туган. Номер бер кыз туган кем ул, җәмәгать? Бер туган. Әйе, мәет, мәет белән бер туган. Бер туган, менә ике булды хәзер, карагыз, җәмәгать. Ике булды. Менә хәзер, менә хәзер үзгәрә бөтенләй монда. Бөтенләй үзгәрә. В корне үзгәрә монда хәзер. Аңлатмас, аңлатмасы ничек? Мин боларны сөртмим. Боларны сөртмим, чөнки әле боларны язып алырга кирәк сезгә. Монда ике бер туган кыз булды, әйме? Ике бер туган кыз. Монда номер ике кыз туганына хәзер алтыдан бере генә түгел, ул бөтенләй төшеп кала. Ул бөтенләй төшеп кала. Чөнки мәеткә болар якынрак һәм ике кыз туган булгач, менә бусы бер кыз туган яртысын ала иде, әй бит. Ләкин менә болар хәзер икесе бергә алалар. Әйе, өчтән ике өлешне алалар да, монда хәзер менә бит өчтән икене алар бит менә шушының белән тутырганнар иде. Икенче номерлы кыз туган белән. Монда инде ике кыз туган булгач, ике кыз туган булгач, бусы, бу, хәзер инде бусы катнаша алмый бөтенләй, чөнки алтыдан бере ул уже инде әйе, шартка туры килми. Ул бөтенләй төшеп калды. Абзыйны төшереп калдыра алмыйбыз беренчектә. Әйе. Абзыйның әйе, монда абзыйның инде хәзер ул калганын ала. Монысына интеп тормыйбыз. Димәк, менә шушы икенче номерлы кыз туганны төшереп калдырды ике бер туган кыз булуы. Ике бер туган кыз булды икән, алар инде хәзер өчтән ике өлешне алалар. Монда да җәмәгать нәкъ шушындый хәл. Монда да нәкъ шушындый хәл. Менә монда кыз. Но кызны беренче язырга иде, кирәк иде монда иде. Яра, давай кыз менә монда, э, менә монда язабыз. Менә монда кызы дип язабыз. Мәетнең монда ничә кызы калган? Ике кызы калган. Ике кызы, ике кызы. Менә монда ике бер туган э, кыз кардәше. Ә монда мәетнең ике кызы. Улының кызы бу очракта бер нәрсәсез кала. Чөнки ике кыз икесе бергә, икесе бергә Алалар мәеттән калган өчтән ике өлешне, өчтән ике өлешне алалар да, һәм алтыдан берен алырга урын калмый, улының кызы шуның белән төшеп кала. Рәнҗемичә генә. Чөнки бу Аллаһ Тәгалә билгеләгән шушылай иттереп. Абзыйга инде калганы була бу очракта. Абзыйга калганы, менә моннан калганны ул ала да китеп бара. Вот. Менә шушындый бу мәсьәлә җәмәгать. Менә монда кызыл белән язган. Менә бу менә шушы ике кеше мәеттән калган алтыдан мәеттән калган малның алтыдан берен алыр өчен алар өчен булырга тиеш мәетнең Тән калган малның яртысын алучылар булырга тиеш алар өчен. Менә бу җәмәгать менә шушындый мәсьәлә менә монда. Моның белән мин инде әйткәнем бар, мин уйлап чыгарган закон түгел бу. Моны бер хәзрәт тә, бер мөфти дә уйлап чыгармаган. Моны Аллаһ Тәгалә кырт иттереп билгеләп куйган. Кеше үлде, все, ул хәзер ул аныкы түгел инде, варисларыныкы. Ничек бүлергә икәнлеген Аллаһ Тәгалә үзе күрсәткән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм аңлатып күрсәткән. Әгәр дә дөрес иттереп бүлмәсәң, ярар, безгә болай да ярый, дип әйтеп, теләсә ничек бүлә калсаң, син, димәк, Аллаһ Тәгалә күрсәткән юлдан чыгып киткән буласың. Һәм бу кешегә бик зур гөнаһ була бу. Бик зур гөнаһ була бу кешегә, әгәр дә мирас малын дөрес бүлмәгән очракта. Ягъни специально дөрес бүлмәгән очракта, үзебезчә бүләбез, баш катырып ятмыйбыз дип әгәр әйтсә, бу кеше зур гөнаһлы була. Шуңа күрә менә Кабат-кабат карагыз, видеосын да кабат-кабат карагыз. Әгәр аңлашылмаса, яңадан бер кат дәрес ясыйбыз, Аллаһ теләсә, иншалла. Бу безнең әле, э, бу безнең хәзер, э, димәк, алтыдан берен алучылар барлыгы җиде кеше бит инде. Без әле икесен генә уздык монда, икесен генә уздык. Әгәр дә инде аңлашылып бетмәгән булса, менә шушы ике кешенең аерым-аерым Тагын узарбыз. Тагын узарбыз, иншалла. Кабатлыйм. Кабатлап әйтәм. Мәйеттән калган малның алтыдан берен алу өчен шушы ике кешегә мәйеттән калган малның яртысын алырга хаклы булган кешеләр булырга тиеш. Һәм шушы кешеләрнең, шушы алтыдан берен алырга теләүчеләрнең мугассыйбләре булмаска тиеш. Мугассыйбләре булмаска тиеш. Ягъни үзләре белән бер туган э, үзләре белән бер туган ир затыннан булган кардәшләре булмаска тиеш. Югыйсә аларга ул очракта да алтыдан бере булмый. Менә монда күрсәтелгән э, видеоны якынайтып карап, паузага куеп карап була бөтенесен. Һәм әгәр дә аңлашылып бетмәсә, булмый бу диеп, шайтан коткысына бирелеп ташларга кирәкми. Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорап, яңадан э, узарга кирәк, яңадан кабатларга кирәк, аннары яңадан сорарга кирәк. Беркем дә арттан кумый. Э, ник син моны белмәдең дип тә Аллаһ Тәгалә гаепләми, ләкин ник белергә тырышмадың дип, Аллаһ Тәгалә инде әлбәттә сораячак. Ник белергә тырышмадың дип. Инде без һич югы без алтын булган правиланы онытмаска тиешлебез. Малны бүлергә җыенган вакытта кешеләр бер кеше үлде, ул бит инде хәзер анырга мал кирәкми, аның калды варислары. Шушы варислары Бөтенесе дә бер сүздә булып әйтергә тиешләр, Әйдәгез, малны Аллаһ Тәгалә кушканча бүләбез һәм шуның өчен белә торган кеше янына барабыз да, малны шулай бүлик, дип әйтсәләр, инде ул вакытта гөнаһлы булмыйлар, шулай бит? Шуңа күрә, җәмәгать, менә бу бүгенге дәрестә, озын озакка китмәсен, бүгенге дәрестә җиде кешедән икесен генә аңлатып киттем инде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә хәерле гыйлемнәр бирсен барыбызга да.